Исәнмесез, нәни дусларым, дусларымның әти-әниләре һәм әби-бабайлары. Мин сезгә бүген югалган йолдыз дип аталган бик кызыклы әкият әзерләп куйдым. Башлыйм. Таң алдыннан күктә бер йолдыз атылды. Аның атылганын йокысыннан уянып килгән җиләс җил күреп калды. Йолдыз атылды, егылды, менә монда гына төште, дип ул шул йолдызны эзли башлады. Итте, үзәннәрне айкады, сары яфракларны күтәрде, ләкин йолдызны таба алмады. Биек тау иңенә сарылып төн уздырган болыт җил тавышына уянып китә. Эй, җил-җилә, нишлисең син анда? Бил бөкрәйтеп, күз шикрәйтеп, нәрсә эзлисең? Дип сорый. Йолдыз егылды, йолдыз югалды, шуны эзлим. Әйдәле, төшәле, эзләшәле миңа, ди җил. Болыт яңгыр булып яуды. Дөбер-дөбер шыбыр-шыбырдады. Үзенең куллары белән җирне капшый теге йолдызны эзләде. Ләкин нәтиҗә юк. Йолдыз табылмады. Урман артыннан күтәрелеп килүче кояш буларны күреп, «Эй, җиләс җил! Эй, җылы яңгыр! Нәрсә эшлисез анда? Бил бөкрәйтеп, күз шикрәйтеп, нәрсә эзлисез сез?» дип сорап куя. Ой, таң йолдызы егылды да юкка чыкты. Йолдызсыз күк ничек була инде хәзер? Ой, йолдыз югалды бит! Дип зарланышалар икән тегеләр. Кояш күз карашын җиргә текәде. Алар теге йолдызны өчәүләп эзли башладылар. Эзли торгач, яңгыр җиргә сеңеп бетте. Кояш арып, урман артына төшеп йокларга ятты. Инде җил хәлдән таеп, чиремгә чалкан ятып ял итәргә булды. Һәм шунда баш очында балкып янган йолдызны күреп, хайран калды. Эй! Югалган йолдыз! Егылган йолдыз, без бит сине төне буе эзләдек. Син ничек анда кире күтәрелә алдың? Дип сораган. Дип көлеп җибәргән йолдыз. Мин бит егылмадым да, югалмадым да. Минем кебек якты йолдызлар егылмыйлар да, югалмыйлар да. Син күк ташының атылганын күргәнсеңдер. Әллә кайчан җимерелеп шәлпәрәмә килгән сүнгән йолдызларның кыйпылчыклары гына шулай атыла, дигән йолдыз. Алайса син сүнмә инде, сакла үзеңне, дигән җил. Син бит янып торганда нык торасың икән. Әгәр дә инде сүнсәң, егылып төшүең бар. Син янып кына тор инде. Сүнсәң, егылырсың да югалырсың, беркем дә таба алмас, дигән җиләс җил. Шуннан җил яшел үзәнгә төшеп ятканда, тыныч күңел белән йокыга киткән. Менә шундый әкият иде бу дусларым. Менә шулай итеп синең өчен борчылучы, сине кайгыртучы иптәшләрең булганда яшәүләре ничек рәхәт бит, Сез дә үзегезнең якты йолдызларыгызны, якын дусларыгызны, туганнарыгызны саклагыз. Бүген сөйлисе әкиятем шуның белән тәмамланды, нәни дусларым. Киләсе чыгарылышларга тагы да мавыктыргыч, тагын да кызыграк әкиятләр әзерләп куярга вәгъдә итәм. Һәм сезнең белән бүгенгә сау булышам. Исән сау булыгыз.